Исәнмесез турдан тура эфирда Татарстан хәбәрләре, студияда Айгөл Бәдретдинова. Бүгін Алабуга районында 3 көн дәвам иткән эзләү операциясе тәмамланды. Якшәмбе көне югалган 2 яшүсмернең үле гәүдәләре табыла. Исегезгә төшерәбез, 21 август төнендә 16 яшьлек кыз һәм 17 яшьлек малай дуслары белән Кама елгасы яр буенда ял итәргә чыга. Соңыннан 2 яшүсмер кабартылган көймәгә утырып йөзеп китә һәм югала. Тикшерү комитеты дүшәмбе бу вакыйга буенча җинаять эшен ачты. Яшүсмерләрне эзләү эше ничек барган, килеп чыккан хәлнең нинди сәбәпләре тикшерелә. Динә Хисамидинова. Югалган егет белән кызны эзләүдә 70 кеше катнаша, 18 йөзү техникасы, квадроцикл һәм автомобильләр җәлеп ителә. Моннан тыш яр буенда 28 полиция хезмәткәре һәм кинологлар эшли. Ветер, конечно, поднялся. Көчле җил булу сәбәпле елгада зур дулкыннар иде, төгәл урынында билгеле түгел, шуңа эзләү эшләре озакка сузылды. Балаларны беренче көннәрдә көймәләр белән суга чыгып эзләдек. Югалган яшүсмерләрне волонтерлар да эзли, аларны югалган кызның әтисе оештыра. Кайбер ирекле эзләнү отрядлары дистанцион рәвештә эшләп мәгълүмат тарата, башкалары коткаручыларга ярдәм итә. Яшүсмерләрнең шәхси әйберләрен эзлиләр, яр буендагы моторлы көймәләрне карыйлар. Любой предмет. Без нинди дә булса изгә чыгарга тырыштык, ахырга кадәр исәннәрдер дигән өметне өзмәдек. Шулман елгасында кечкенә култыклар күп. Беренче көнне без 14 чакрым ара уздык. Кызның гәүдәсе бүген иртәнге 6-да Танайка авылы янында елга ярында табыла. Егетнекен шул ук тирәдә елга төбеннән водолазлар чыгара. Тикшерү комитеты дүшәмбе көнне ачкан җинаять эшен тикшерүне дәвам итә. Хәзерге вакытта яшүсмерләрнең гәүдәләре экспертизага җибәрелде. Беренче карашка көч кулланып үтерү билгеләре табылмады. Бу фаҗиганың ничек килеп чыгуын ачыклыйбыз. Кичә кайбер телеграм каналлар яшүсмерләр утырган көймә төнлә узучы баржага бәрелгән дигән мәгълүмат җиткерде. Бу фаҗиганың бер сәбәбе түгелме дигән фараз бар иде. Бүген исә кайбер чыганаклар Пермь краенда Кама елгасында көймә табылган дип хәбәр итә. Алабугада югалганмы, моны әлегә тикшерү комитеты да транспорт прокуратурасы да расламады. Ачыклыйсылары бар. Динә Хисамидинова, Салават Мөхәммәдуллин, Максим Бигашев, Яңа Гасыр каналы. Бүген Ярчалы халкы өчен бер юлы 2 күңелле вакыйга булды. Монда яңа гимназия һәм балалар бакчасы ачылды. Алар автомобильләр каласының Мәләкәс Оръягы микрорайонында төзелгән. Мәләкәс Чаллы өчен Казанның Салават күпере кебек. Йортлар күп төзелә, 20 меңнән артык кеше яши, шуңа социаль объектларга ихтыяҗ зур. Ачылышта президент Рөстәм Миңнеханов та катнашты. Яңа шартларны ул ничек бәяли? Гөлнә Сайфетдинова репортажы. Без сәләтле, яхшы укучылар, сездән юнәлешләр көтәбез. Ярчалының яңа мәктәбе беренче сыйныфлар гына да монда 9 булачак. Уверен, что она построена качественно. Это один из лучших проектов, 1224 места. Это из всех проектов, которые мы строим, самый удобный, самый функциональный. Город растущий, город с огромным потенциалом. И, конечно же, нам очень важно, чтобы вот эта динамика тех изменений, которые есть в этом прекрасном городе, она продолжалась. Гимназияда иминлек чаралары бик көчле. Менә керү юлында тикшерү пункты. Аның турында президентка сөйлиләр. Эшкә карточкаң булса гына узасың. Берәр хәл була калса игъланны көчле тавыш системасы аша җиткерәчәкләр. Кабинет биологии и 2 кабинета химии. 400 урынга ашхана, 560 урынга актлар залы, китапханә, башлангыч һәм өлкән сыйныфлар өчен 2 бассейн. Рөстәм Миңнеханов мондагы шартлар белән таныша. Яңа гимназия Мәләкәс Оръягындагы 2нче уку бинасы. Беренчесе 3 ел элек төзелгән, балаларны сыйдыра алмый. 1224 кешегә исәпләнгән 2300 укучы белем алган. Уку 2 сменада оештырыла, башка микрорайоннарга барып укучылар да булган. Гөлнәс Кәбированың 2 улы да яңа мәктәпкә күчә, якында бер сменада гына да укыйсы. Башта бәләкәй 2нче сменада укыды, зурысы бердә. Аннары зурысы 2нче сменага күчте, бәләкәй 1нче сменада. Бик читен иде инде. Без бик сөенәбез инде бу мәктәп ачылуына. Шундый матур мәктәп, безнең менә өебез монда гына, якында гына. Без монда күчкәннән бирле инде бер генә мәктәп булганга бик расстроились, потому что балачага күп. У нас 1018 учеников. Бүгенгә 1018 бала. Безнең гимназия 39нчы мәктәпне күпмедер бушатачак. Без беренче сменада гына укытачакбыз. Бүген Ярчалы өчен мөһим мәсьәлә шишелде ди шәһәр мэры. Президентом республики узган ел ахырында президент бу мәктәпне төзү турында карар кабул итте. 7 айда башкарып чыктык. Мин моңа чын күңелдән шатланам. Төзелмәгән булса микрорайондагы бердән-бер мәктәптә 3нче сменада булыр иде. Мәләкәс Оръягы Ярчалының яңа микрорайоны 5-6 ел элек төзелә башлый, хәзер 20 мең кеше яши. Бу уку елына Ярчалыда 2 мәктәп, 3 бакча ачылачак. Шуларның берсе демография илкүләм проекты буенча төзелгән. Балаларыбызга исәнлек саулык, бөтен шартлар тудырырга, балалар бакчалары, мәктәпләр,
спорт буенча бәйле биналар барса да монда уңай булырга тиеш. Безнең Чаллы шәһәре яшәр өчен уңай шәһәр булырга тиеш. Нуркайлар 220 урынга исәпләнгән ясле төркемнәрендә урыннарны арттыру буенча максат үтәлә. Татар һәм рус төркемнәре эшләячәк. Инглиз теллесен ачу нияте дә бар. Шәһәр читендәге зур микрорайоннарда, менә монда да бит яңа микрорайон, мәктәпләрнең ачылуы, багларга урыннар барлыкка килүе, яшь гаиләләрнең проблемаларын шишу өстендә эзлекле рәвештә эш алып бару, ул безнең республикабызның тулы мәгънәсендә алып барылган, мәгарифкә булган, карата булган сәясәтенең бер нәтиҗәсе. Яңа уку елына республикада 7 мәктәп ачыла, 3000 урынга 17 балалар бакчасы ачылырга тиеш. Яршаллыдан Гөлназ Сайфетдинова, Рәмзел Гарипов, Яңа Гасыр каналы. Бүгеннән Татарстанда кабат урманнарга керү тыела. Быел инде 5нче тапкыр керүне шиклиләр, сәбәбе аномаль коры һава торышы. Ел башыннан республикада 160 гектар урман янган. Күп өлеше Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарында. Анда әле бүгендә яңа чираклар теркәлә. Лениногорскта бүген шуңа бәйле рәвештә республика гадәттән тыш хәлләр комиссиясенең утырышы узды. Вәзгыятьне үзгәртеп булырмы? Безнең репортаж. Бу Лениногорск Бөгелмә юлында урнашкан урман. Монда инде 3нче көн янгын белән көрәшәләр. Ут 10 гектарны биләп алган. 30 техника дистәләгән янгын сөндерүче эшли. Әмма шулай да тулысынча сөндерә алмыйлар. Бер урында сөндерсәләр, икенче урында кабат кабына. Бүгенге көндә дә янгыннар килеп чыга. Ләкин тау итәгендә урнашкан урман, ландшафт кыен, техника керәлми, кешеләр в основном вручную тушили, эшлиләр. Бу Лениногорск районындагы иң зур янгыннарның берсе. Әлмәт, Азнакай, Бөгелмә районнарында да хәл киеренке. Биредә инде 150 гектардан артык урман янган. Янгыннарны ничек булдырмый калырга? Бу хакта бүген гадәттән тыш хәлләр комиссиясе утырышында сөйләшәләр. Предприятиеларга әтелде бүген бөтен линейный объектларны тикшерү, тагын да игътибар биреп, яңадан тикшерү требованиялар 16-14 Минприродный постановлениесында бөтен требованияларны үтәргә. Шундан да инде бөтен машиналар, бөтен ресурсларны инде монда булырга, бөтенсе әзер булырга тиеш, любой вакытта чыгып шул янгыннарны сөндерергә. Көчле җил аркасында электр чыбыкларының өзелүе, җирдәге янгыннарның урманнарга күчүе, үткүз чыгуның сәбәпләре төрле. Бүген Ростехнадзор идарәсенә нефть объектлары урнашкан җирләрне кабат тикшереп чыгарга куштылар. Тимер юл уза торган урманнарны да игътибарга алырга. Монда тимер юллар бардыр бит. Тимер юл тирәләре станциялар карамагында булырга тиеш. Кирәк икән үләннәрне шапсыннар, тимер юл тирәсен сөртсеннәр. Хәзер үлән дөрләп янарга гына тора. Күз кыры килергә охшаган, кыры үлән ягуны тыярга кирәк, диде Равил Күзүров. Узган ел белән чагыштырганда монда янгыннар 22%-ка арткан. 1700 тапкыр кыры үлән янган. Урман эчендә линейный объектлар уза, без күрәбез, ут проводлары, качалкалары ниләре, аларга кирәк, аларга язылган требованиялар бар. Аларның янында җирләре булырга тиеш сөрелгән, чистартылган, таш белән полностью обвалывание ясатырган булган. Менә бу требованиялар булса, зыян минимальный риск була. Утырышта республикада янгыннар саны буенча антирейтингта булган районнарны да атадылар. Узган ел белән чагыштырганда янгыннарда үлүчеләр саны 42%-ка арткан. Әлмәт, Лениногорск, Азнакай районнарында хәл аеруча киеренке. 22 районда янгында үлем очраклары артты. Әлмәттә 5-тән 13-кә, Лениногорскида 1-дән 6-га җитте. Азнакайда 2 кеше үлгән, Түбән Камада 3. Хәзер Татарстанның көньяк-көнчыгыш районнарын космостан да авиация ярдәмендә дә күзәтәләр. Кырлык аркасында бүгеннән урманнарга керү тыела. Лениногорск районыннан Филүзә Хәмидуллина, Ирек Хәбибуллин, Яңа Гасыр каналы. Кырылык булу сәбәпле зыян күргән авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә акчалата ярдәм күрсәтеләчәк. Икътисад министрлыгы тарафыннан аларга ташламалы микрофинанслау программасы булдырылган. Аны эшкуарлыкка ярдәм итү фонды гамәлгә ашыра. Ул кырылык дип атала. Программага республикадан 6 хуҗалык дәгъва кылган инде. Алар Актаныш, Мөслим, Буа районнарыннан финанс ярдәменә кем өметләнә ала? Тулырак Алия Хәйреддинова репортажы. Исфәрия Жаббарова гаиләсе сөтчелек бизнесы белән 4 ел элек шөгыльләнә башлый. Хәзер 32 баш сыер, Коралты кура, якынча 90 гектар җирләре бар. Шул кырларда малларны азык үстерә Жаббаровлар. Быел булган кызу һава торышы уңышны көйдереп алды, ди Исфәрия ханым. Шуңа өстәп савым күләме кими, кышка җитәрлек азык әзерли алмыйлар. Фермерларга кырылык программасы ярдәмгә килә. Аның буенча гаилә 1 миллион сум акча ала. Пешән алырга инде исәп, пешәндә кыйбат хәзер 1801 нигә? Рулан инде. Шул 500 меңне генә пешән алырга да калганы
материалларга, сыерларды алырга исәп бар инде. Кырылык финанс программасы табигый кырылыкка каршы көрәшәчәк. Шунда ки аның буенча авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләре ташламалы займ ала. Программаны Икътисад министрлыгына караган эшкуарлыкка ярдәм итү фонды гамәлгә ашыра. Микрозайм 300 меңнән 5 миллион сумга кадәр күләмдә 2 елга кадәр 4,5% белән бирелә. Финанс ярдәм үз эшчәнлеген гадәттән тыш хәл режимы кертелгән район территорияләрендә алып барган авыл хуҗалыгы җитештерүчеләренә каралган. Ондыйлар Татарстанда 42 исемлектә шүпрәлегенә юк. Уңыш барлык шәшү мәйданнарының 95%-нан җыеп алынган, 2000 тоннадан артык бөртеклеләр суктырылган, уңыш гектарыннан уртача 15 центнер ярым. Бу узган елгы күрсәткечләр белән чагыштырганда 2 тапкырга ким. Былтыр бөртеклеләр уңышы 5 миллион тонна тәшкил итте. Хәзер исә зыян күрүче Татарстанда теркәлгән авыл хуҗалыгы продукциясе җитештерүчеләр акчалата ярдәмгә дәгъва кыла ала. Алар 1 еллык һәм күп еллык культуралар үстерергә, терлекчелек белән шөгыльләнергә тиеш. Фондның финанс ярдәменә бер рәттән кредитлары булган хуҗалыкларда өмет итә ала. Аларга аерым программа. Если в этих кредитах уже находится наша государственная гарантийная поддержка. Әгәр кредит дәүләт гарантиясе ярдәме белән алынган икән, димәк, аның таләпләрен йомшартуга да безнең йогынты булачак. Түләү вакытын озынайтуны, кичектерүме без ярдәм итәргә әзер. Авыл хезмәтчәннәренә уңайлы гына булсын. Акчалата ярдәмгә 6 хуҗалык гариза биреп өлгергән инде. Кредитларның уртача күләме 1,5 миллион сум. Сораулар килеп туган очракта фонд вәкилләренә дә мөрәҗәгать итеп була. Оешма телефоны экранда күрсәтелгән. Алия Хәйретдинова, Азат Сәмигуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан фермерлар авыл хуҗалыгы министрлыгы грантлары гадел бүленми дип зарлана. Әлеге система нәрсәсе белән финанс пирамидасын хәтерләтә. Реальное время интернет газетасынан укыгыз. Казанда сукбай этләрне санаячаклар. Бүген башкалада хуҗасыз этләр проблемасы буенча киңәшмә узды. Анда шәһәр җитәкчелеге, ветеринария табиблары, приют җитәкчеләре һәм волонтерлар катнаша. Тәҗрибә уртаклашу өчен Мәскәүдән дә белгеч килгән. Бу хәзер илнең күпчелек төбәкләре өчен мөһим проблема. Ел башыннан Казанда гына 1 меңнән артык кешене эт тешләгән. Хәлне ничек уңайакка үзгәртергә җыйналар? Илдар Сафиуллин шулар хакында. Әлеге куркыныч хәл узган кич Биектауда булган. Хуҗасы белән урамда йөрүче эт 7 яшьлек кызга ташлана. Якын тирәдәге кешеләр килеп аерып алалар. Район прокуратурасы бу хәл буенча тикшерү башлаган. К сожалению, 80% дарят, думают сначала, что подарить. Вот порадовать ребенка, 7-минутная радость. А что у них вот так изменится жизнь, что это прежде всего ответственное отношение должно быть к животным. Эт тешләү очраклары Казанда да еш күзәтелә. Гадәттә сукбай этләрдән зыян күрәләр. Ел башыннан бирле башкалада шундый 1 меңнән артык очрак теркәлә. Кеше тәрбиягә эт алганда җаваплылык турында да онытмаска тиеш диләр. Подготовлены поправки. Этләргә карата мөнәсәбәт турындагы гамәлдәге федераль законга төзәтмәләр әзерләнде. Без аларны тулыландырырга кирәк дип саныйбыз. Бүген анда җаваплылык төшенчәсе юк. Бар тик хокуклар гына бар. Тотылган этләрне яңадан стерилизация ясаганнан соң кире шушы тоткан җиренә кире җибәрәләр. Вот моңа карап кына ишегалларында урамнарда этләрнең саны кимемей. Яшь балага, олы кешегә ул бит аның кылаганда номеры бармы, аның юкмы, анадан гына хәл үзгәрми, ул эт булып кала инде ул. Сукбай этләр мәсьәләсен хәл итү өчен аларның санын белү мөһим. Башкалада фәнни методикага таянып, хәзер моның белән шөгыльләнә башлыйлар. Бүгенгә приютлар шыплап тулган. Мәскәүдән килгән Хәйрия фонды директоры халыкка төрле чаралар ярдәмендә сукбай этләргә хуҗалар эзләргә тәкъдим итә. Без Мәскәүдә күргәзмәләр уздырабыз. Анда килгән кешеләр хәтта ышанмый да, приютларда шундый матур этләр яшимени дип гаҗәпләнәләр. Аннан соң ниндидер өлкәдә танылган шәхесләрне җәлеп итәргә мөмкин. Берәр җырчы, спортчы сукбай эт алса, аңа башкалар да кушылырга мөмкин. Бездә Олимпия уеннары чемпионнары танылган футболчылар, теннисчылар, артистлар барсы бергә җыелып сукбай этләр алсалар да мөгъҗиза килеп чыкмаячак. Иң мөһиме кешеләрдә этләргә карата җаваплылык хисе тәрбияләргә кирәк. Тәрбия балалардан башлана. Яңа уку елыннан Казан мәктәпләрендә 4 аяклы дусларга карата мөнәсәбәт турында күбрәк аңлатачаклар. Организовать грамотную, хорошую, просветительскую, воспитательную работу в школах. Илсор Мерчин билгеләп үткәнчә, вакцина ясату һәм стерильләштерү мобиль пунктлары эшчәнлеген арттырырга кирәк. Ветеринарлар бистәләрдә генә түгел, бөтен шәһәр буенча йөрергә тиеш. Май аеннан алар 500 га якын этне стерильләштергәннәр һәм вакцина ясаганнар. Сукбай этләр мәсьәләсе белән бәйле түгәрәк өстәлләр, җыелышлар алга табада даими рәвештә дәвам итәчәк. Иң беренче чиратта федераль законга үзгәреш кертергә кирәк ди белгечләр. Нәрсәгәдер таянып түгел эш итү өчен законның эшләү кирәк. Кыскасы, сукбай этләр күләгәдә калырга тиеш түгел. Илдар Сафиуллин, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.
Бүгін Рустам Миңнеханов видеоэлемтә режимында Россия Дәүләт Советы Президиумының гомуми белем бирү системасын үстерү мәсьәләсе буенча үткәрелгән утырышында катнашты. Аны президент Владимир Путин алып бара. 2024 елга илдә 1300 яңа мәктәп төзү планлаштырыла. Шулай ук 2026 ел ахырына кадәр 7300дән артык уку йортын ремонтлау күзеңендә тотыла. Владимир Путин белем бирү сыйфаты темасына аерым тукталды. Безнең максат барлык мәктәпләрдә дә укытуны югары дәрәҗәдә оештыру ди ул. Менә шундый мисалларның берсе Орча. Монда балалар саны шул кадәр тиз арта ки инфраструктура объектлары җитми. Бүген әлеге мәсьәләләрне район халкы Татарстан премьер-министры Алексей Песошинга җиткерде. Ул район үзәгендә дәүләт программаларының ничек тормышка ашырылуы белән танышты, яшәүчеләр белән аралашты. Давай, оп, на, туп-туп итәйдә. Орча шәһәре бу. Лилия кызы Самира белән Зәйнуллин урамындагы әлеге мәйданчыкта еш уйныйлар. Бу ишек алды 20 йортка бер. Аны быел республика программасы буенча төзекләндергәннәр. Балалар булгач кына бу темага игътибар бирәсең икән икенче төрле. Чыгабыз, гел бала белән кайдар барырга кирәк. Шуның өчен безгә бик ошый, яңа төрле, һәрберсе яңа. Яңа димәк безопасность самое главное. По программе «Наш двор», на президентской программе, сейчас около 1500 человек улучшили свои условия жизни. Татарстан премьер-министрының эшлекле сәфәре шушыннан башланды. Республика программасы Арчаның 94 ишек алдына кагыла. Былтыр 19-ын, быел 10-сын төзекләндерәләр. Калганнары планда. Хәзер нинди мәсьәләләрне хәл итәсе бар? Премьер белән шул хакта сөйләштеләр. У нас город благоустраивается, парки, скверы есть, да, Казанцов развивается. Но меня волнует сельское население. Безгә килгәч бигрәк тә канәгать инде, значит, безнең турында кайгыралар икән. Күрдегез, минчә безнең шәһәр матурланган, зурайган, матур, но кешеләр дә килеп торганда бик приятно инде. Чиратта Бакый Урманчы һәм Максим Горький урамындагы күп фатирлы торак йортлар. Алар 45 фатирлы социаль ипотека программасы буенча төзелгән. Инвесторы Татарстан президенты каршындагы Дәүләт торак фонды. По программе социальной ипотеки получили квартиру. Благодаря этой программе много молодых семей получили возможность приобрести вот такое комфортное жилье. И видите, у нас тут целый микрорайон, имеется 2 садика, детская площадка. Бу микрорайонда гына түгел, гомумән балалар саны шул кадәр тиз арта башлаган, алар өчен мәктәпләр җитми. Хәзер Орча шәһәрендәге барлык мәктәпләр 2 сменада белем бирә. Шул ук вакытта авылда укучылар саны кискен кими. Алексей Песошин бүген яңгыраган сорауларны контрольгә алырга ышандырды. Давайте посмотрим. Әйдәгез, бу мәсьәләне хәл итеп карарбыз. Әмма төзелгән белән генә түгел, алар берничә елдан бушамасын иде. Бүген Арча районы авылларында 30, шәһәрнең үзендә 22 мең кеше яши. Ел саен 30 мең квадрат метр торак кулланылышка тапшырыла. Арчага авыллардан күченеп киләләр, Казаннан кайтучылар да бар. Шуңа яшәү сыйфатын яхшыртуга игътибар зур. Су проблемасы. Алар буенча инде без аның буенча шулай гына премьер-министр белән сөйләштек. Ул безгә хат языгыз, киләсе елга, быелга может даже проект акча бирермен диде. Яңа мәктәп буенча шулай премьер белән сөйләштек. Улан шулай президент белән сөйләшәм диде. Калган проблемаларны үзебезнең көч белән хәл итәбез. Шулай ук җитәкчелек уңайлы шәһәр мөхитен формалаштыру федераль проекты буенча башкарылган эшләр белән дә танышты. Хәзер Совет мәйданы һәм зур урамны төзекләндерәләр. Арчаның зур урамы шәһәрдәге иң элеккеге һәм иң озын урам. Ул 2 чакрымга сузылган. Тарихы белән 17 гасырга барып тоташа. Әлеге юл Россиядәге иң әһәмиятле коры җир маршрутларының берсе Сибир трактының бер өлеше булып санала. Биредә җәяүлеләр урамы булачак. Шушында ук премьер-министр төзелеш тармагы белгечләре белән дә аралашты. Арчадан Рани Абдрахманов, Алмаз Зияддинов, Яңа гасыр каналы. Тапшыруны дәвам итәбез. Бүген Муса Җәлил һәм аның көрәштәшләрен искә алу көне 1944 елның 25 августында 11 кеше Берлинның Плецензия төрмәсендә җәзалап үтерелгән. Казанда мәрасим Муса Җәлилнең сугышка киткән фатирында башланды. Бирегә ел саен шагыйрьнең кызы Чулпан Җәлилова кайта. Үз хатирәләре белән уртаклаша. Соңыннан искә алу чарасы Муса Җәлил һәйкәле янында дәвам итте. Биредә беренче тапкыр аның 2 шигыренә язылган җырлар яңгырады. Дорогая моя Чулпаночка, видишь, как я тебе часто пишу. Ике араны якынайтучы хатлар. Чулпан Җәлилова әтисеннән килгән хатларны еш кулыма алам ди. Муса Җәлил сугышка киткәндә аңа әле 4 кенә яшь була. Ул барысын да бүгенгедәй хәтерли. Я лежала больная. Мин бик каты авырып ята идем. Әтием хәрби киемнән кайтты. Мин болай киенгәненә гаҗәпләндем. Ул минем яныма килеп, мине фронтка җибәрәсеңме диде. Мин ризалыгымны белдереп башымны кактым. Шулай итеп аны мәңгегә җибәрдем. Муса Җәлил сугышка нәкъ менә шушы фатирыннан киткән. Әйләнеп кайтырга гына насыйп булмый. Ел саен Җәлилчеләр хөрмәтенә шагыйрьнең музей фатирында искә алу чарасы үтә. Анда аның кызы Таң йолдызы Чулпаны да катнаша. Ыныклары музыкаль бүләк белән кайткан.
Жәлилчеләрне искә алу чарасы көндезге сәгать 12-дә Муса Жәлил һәйкәле янында дәвам итте һәм бу очраклы түгел, чөнки аларның башлары нәкъ менә шушы вакытта эзлә, ә Муса Жәлилнеке 12 тулып 18 минутта. Бу безнең өчен бик тетрәнгечле көн бер яктан. Икенче яктан бу безнең өчен зур хәтер көне. Әлеге вакыйгага инде 77 ел. Муса Жәлил тоткынлыкта булганда 100дән артык шигырь иҗат иткән. Ул аларны халыкка җиткергә дип васыят әйтеп калдыра. Шигырьләре хәзер үзе кебек үлмәс җыр булып яңгырый. Аның ихлас күңелдән ватанга мәхәббәт, ихлас күңелдән үз халкына мәхәббәте һәм әлбәттә шушы шигырьләре белән, шушы рухи батырлыгы белән ул безнең халыкның 100 аклыгын саклап калды. Мәрәсимдә беренче тапкыр герой шагыйрьнең яулык төрмәдә төш дигән шигырьләренә иҗат ителгән җырлар яңгырады. Кыен яшь композитор Миләүшә Хәйруллина язган. Шулай ук Муса Жәлил исемендәге республика премиясенең быелгы лауреатлары композитор Ильяс Камалов һәм шагыйрь Булат Ибраһимов яңа әдәби музыкаль композиция тәкъдим итте. Җанын белми. Жәлилчеләрнең ил өчен күрсәткән батырлыклары мәңгелек. Аларга хөрмәт һәм рәхмәт сүзләре белән бүген бик күпләр Муса Жәлил һәйкәленә чәчәк китерде. Чулпан Касымова, Игорь Романов, Яңа гасыр каналы. Каһарман жәлилчеләрне Россия башкаласында да искә алдылар. Мәскәүдә Советлар Союзы герое исемен йөрткән урамда урнаштырылган һәйкәл чәчәкләргә күмелә. Аларны шушындагы хәрби частьтә ватан алдындагы хезмәтен үтәүче Татарстан егетләре дә китерде. Елда бу урынга халык 2 истәлекле датага туры китереп, шагыйрьнең туган һәм аны җәзалап үтергән көндә күпләп җыела. Бүген Татарстан үзәк сайлау комиссиясе республиканың кеше хокукларын яклау буенча вәкаләтле вәкиле белән хезмәттәшлек турында килешү имзалады. Сентябрьдә узучы сайлауда тавыш бирергә килүчеләрнең хокуклары сакланамы? Шуны күзәтәчәкләр. Республикада 3000-гә якын участок комиссиясе булдырыла, шуларның 46-сы кешеләрнең вакытлыча тору урынында. Бүгенгә мобиль сайлаучы буларак 5000 кеше теркәлгән. Тикшерү изоляторында утыручы гражданнарның да сайлау хокукы бар. Алар бүген 2000 кеше. Мөмкинлеге чикле кешеләргә игътибар зур булачак. Сайлау участокларының аларга уңайлыклыгын тикшерү өчен кеше хокукларын яклау аппаратында эшче төркем төзелгән. Быел начар эшләүчеләр өчен диспетчер хезмәте күрсәтеләчәк, участокларда сурды тәрҗемәчеләр эшләячәк. Наличие пандусов в обязательном порядке. Сайлау алдыннан һәрбер участокның уңайлыгын карап чыгарга кирәк. Анда пандуслар, начар күрүчеләргә Брайль шрифты белән язылган трафаретлар, мөмкинлеге чикле кешеләр өчен ярдәм чакырту тамгасы һәм киң кабиналар булырга тиеш. Кешегә өйдә сайлау мөмкинлеге дә бирелә. Но важно, чтобы каждый кандидат тоже. Кандидатлар да чыгыш ясаганда, агитация материалларын таратканда сайлаучылар уңайлыгын кайгыртырга тиеш дип саныйм. Татарстандагы төрле категория кешеләрнең тавыш бирү хокукы бар. Кеше хокукларын яклау буенча вәкиллек белән без хезмәттәшләр генә түгел, һәр мәсьәләне бергә чишергә тырышабыз. Мәктәпләрдә һәм балалар бакчаларында иминлекне саклау чаралары ничек тормышка ашырыла. Бүген шул хакта безнең каналда узган теледебатлар вакытында сөйләштеләр. Дәүләт думасына сайлауда катнашучы 4 партия вәкиле белем бирү учреждениеләрендә саклык чаралары, туклану һәм пандемия сәбәпле кертелгән кагыйдәләргә кагылышлы сорауларга җавап бирде. Исегезгә төшерәбез, 21 августан матбугатта агитация бара. Очень хороший формат. Бик кызыклы рәвештә аралашабыз. Һәр кандидат сорауга җавап бирә. Бу сайлауда ник катнашуын аңлата. Мы на дебатах выражаем. Дебатларда партия алдында торган төп максатлар хакында фикер алышабыз. Бу мәсьәләләр бөтен ил өчен мөһим дип уйлыйм. Туристларга Татарстанга килеп ял итү арзангарак төшәчәк. Көзен илдә яңа чартер рейслар ачыла. Алар турында бүген туризм буенча федераль агентлыкның онлайн конференциясендә сөйләделәр. Ростуризм операторларга түләнгән акчаның яртысын кире кайтарачак. Очу, яшәү һәм экскурсияләр белән тулы пакет туристлар өчен 10 000 сумнан башлана. Программада беренче булып Татарстан һәм Төмән өлкәсе катнаша. Чөнки алар туроператорларда популяр булган төбәкләр исемлегендә. Мәскәүдән Казанга беренче рейс 13 сентябрьдә очачак. Бүген әлеге конференциядә катнашучыларны видеолемтә аша Казаннан Рөстәм Миңнеханов сәламләде. Это важный и нужный проект для развития туристической отрасли региона. А для туристов возможность познакомиться с самыми красивыми местами Татарстана. Мы надеемся, что чартерная программа будет востребованной и продолжится в будущем году.
Татарстанға рахим итегіз. Ждем вас в Татарстане. 1 сентябрьдән Россиядә Пушкин картасы дип аталган яңа мәдәни программада эшли башлаячагының ярдәмендә 14-тән 22 яшькә кадәрге егет-кызлар театр, музей концертларны бушлай тамаша кыла ала. Бу Россия президенты күрсәтмәсе нигезендә гамәлгә ашырыла торган проект. Пушкин картасы ул 3000 сумлык керү билеты. Карталы булу өчен 1 сентябрьдән дәүләт хезмәтләре порталына гариза калдырырга кирәк. Бүгенге программада республиканың 68 мәдәни учреждениесе катнаша. Әлегә бу программада цирк һәм кинотеатрлар керми. Цель этого проекта Әлеге проектның максаты яшьләрне мәдәният оешмаларына җәлеп итү генә түгел, аларны сәнгатькә һәм иҗатка якынайту. Әлегә шундый яңалыклар иде. Сау сәламәт булыйк. Вклад 6 звезд. До 6% годовых. Откройте вклад в офисах Акбарсбанка. Подробности на akbars.ru. Сейчас или дороже. В августе берите Nissan от 999 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре РРТ. Звоните 4 пятерки 3 единицы. Каждый завтрак может стать особенным, если на столе сливочное масло Акмай. Акмай. Все как по маслу. Данила Мастер. Памятник за 7 дней. 202 38 32. 27 августа выставка продажи товаров для здоровья в Казани. Новейшие аппараты для лечения дома и витаминные комплексы. Все для решения проблем со сном, с мужским здоровьем и болях в суставах. Приходите 27 августа в ДК «Химиков» с 10 утра до 14:00. Акбарс домнан Казандагы фатирларга ипотека 3,9%-тан башлап. Һәр кем өчен һәм бөтен чоргада. Газиз милләттәшләр, 30 август Галиәскәр Камал театры янындагы мәйданда көндезге сәгать 11-дә уйнагыз гармуннар бәйрәме. Бәйрәмнең махсус кунаклары, Россия төбәкләреннән түгәрәк уен бәйгесе җиңүчеләре, Татарның иң популяр фольклор төркемнәре, халкыбыз яраткан җырчылар Айдар Галимов, Фирдүс Темаев, Казан бию ансамбле, татар дөньясында танылган гармунчылар, җырчылар, биючеләр катнашында узачак тамаша сезне көтә. У ребенка боль в ушах, не дышит нос и часто болит горло? Обратитесь в медцентр здоровья семьи. Опытные лор-врачи-эксперты, лечебные манипуляции, хирургические операции. Казань, 204 2700. Бәйрәм концерты. Катнашалар Зайнаб Фәрхетдинова, Филус Каһиров, Вил Усманов, Марсель Вагизов, Зарина Хасаншина, Илгиз Мөхетдинов, Алина һәм Азат Кәримовлар, Илнар Миранов, Илюса Хуҗина, Илгиз Шейхразиев, Зөлфәт Зиннуров. 30 август. Филармония. 30 августа в честь Дня Республики Татарстан большой концерт лауреатов и победителей фестиваля творчества работающей молодежи «Наше время Безнен Заман». 30 августа в 13:30. Площадь перед театром Камала. Хөрмәтле театр сөючеләр, Галиәскәр Камал театры сезгә шәһәр һәм республика көне уңаеннан 25 августтан 29-на кадәр үзенең иң популяр спектакльләрен тәкъдим итә. Билетлар сатуда 12 яшьтән өлкәннәр өчен. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы сүзне гәнәшнең мәгълүматыннан башлыйбыз. Яңа аш бүлмәсе кирәк икән, сузмагыз, Данил Мастерга кичектереп түләү шарты белән заказ бирегез. Бортик август азагына кадәр китереп бирү, фатирга кадәр менгерү һәм җыю бушлай. Аш бүлмәсенең иҗды проектын мөрәҗәгать иткән көнне күрергә мөмкин. Данил Мастер, телефон 260 766. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк көнчыгышта Бугылма Баулазына кайда болытлы көн 27 градус җылы. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Яршалы, Алабугада аязучан болытлы һава температура 25 градус. Төньяктан Актаныш, Агырҗи, Менделеевскида болытлы җылылык 24 градус. Төньяк көнбатыштан Парша, Кукмара, Балтачта аязучан болытлы температура 23 градус. Көньяк көнбатышта Болгар буе Чүпрәлдә аязучан болытлы һава, явым-төшемсез 24 градус җылы. Чистая Нурлат Мамадыш Чирмешәндә сүрән көн 27 градус җылы. Төнлә республикабызда 10-15 градус җылы.
Мәркәзебез Казанда аязучан болытлы һава, явым-төшемсез 24-26 градус жылы, җил көнбатыштан уртача тизлектә, атмосфера басымы төркемеш баганасының 755 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача адымлылыгы 45%, җирнең магнит кыртыныш. Һава торышы турында әлегә менә шулар иде, көннәрегезне куанычлы үткәрегез.